вполне рахатланып, күлдірі шул артаман шулай давам итеген. Һәм инде еңмештәр бөтен мөхәббәте барыһы белә, аны яшерүнең мәгънәһе лә юк. Стайта мин яратмайм ди. Бер аерылдык та инде уже. Президент булып артта торып калган иде. Еңмештәр артаман да шулай давам итеген зинһар өчен. Һәрбер уенга килгән һайын иң көйгәнем һез. Булар тагыла нисек сыгыш яһар икән, буларга булган мөхәббәт югалмас микән дигән уй менән киләм. Һездә дәрт бар, һездә дарман бар. Һез шул тиклегем рәхәтләнеп шаяртаһыгыз, үзегез әйтәм. Һез шулай булырга тиеш икән. Шуңа күрә зинһар өчен минем битемә гыдылык китермәгез, яме? Гел шулай булыгыз, һонан әпит ишерегез. Әңгүрәтләр. Аллаһу хәйрле. Әлбәттә менә бүгенге уенды карай башлаганда шатланып киттем. Беренчедән залда шул хәтлем тамашасы булуга. Үзе алкышлап алды, хөрмәтле тамашачылар. Чөнки якшәмбе көне сәгать 4-тә ошо залда тултырайлык килеп отыру, ул минем өчен ысынлап да шатлык булды. Һәм менә Кызыларга каршы даже Фатихтан башка бик теге артистларны күрмәйм. Теге сәнгать кешеләренә әлбәттә менә ошо ойыннарга килеп, тамашачыларның ничек алкышлаганын күрергә кирәктер дип уйлыйм. Чөнки ысынлап та бүген менә кайбер шундый билгеләр булды. Безнең халык артистлары күзе кылырлык алкышлары әлбәттә менә ошо егетләр кызлар русча әйткәндә сарвайли залдан. Кәкре сүкеш нимә дип әйтәм? Әлбәттә һигә бүген үпкәләмәйбез. Чөнки менә кайберләр минем әсәем дә укытучысы, хатырым да укытучысы, кайберләр алар әйтә. Менә кайф булмаһа, хуп 50 нимә эшләгәндә бишне куймыйм ди. Менә һинең бүген шундыйрак көн булды шикелле. Ничек тә кайфым булмаган, уянып бетмәгән һәм булай, все нормально. Без күрәбез инде теге не бар. Позитив бар. Бигрәк тә киноны озвучивать иткәндә Оксана, миңа уңышлар теләйбез. Дирижер касында икегә Белореттан әлбәттә бүген менә беренче тапкыр сәхнәдә күргәндә мин дә Ләйсән Тимаган уйлаган, бәлки юниор булырга кирәктер, ләкин менә бүген бигрәк тә һәш дигәндә теннис уйнап күрсәткәндә мин аңланым. Димәк, һездә әле киләсәгез бар, сап кына тәҗрибә итмә, ул буласа. Бүген ташлап кайтып китһәгез, әлбәттә булмаячак. Икенче уенга тагыла тырышып, тырмашып, әзерләнеп китһәгез, әлбәттә буласа. Һездә шулай уңышлар теләйм. Еңмештәр Сибайдан, еңмештәр командаһы һездә хатта теге айрым эш уйлап табыла булган аерым теге гоблин перевод яһап әле. Шуны һәм кинолар алганда перевод итәләр. Егер әйбәт килеп сара. Зөһрә Бураклаева дигән урын бигрәк тә. Осыннан да молодцы егетләр. От души күлдем. Тетрис. От души күлдем дигәндән теге менә мин шундай билдә куйдым, менә мин шундай хан күтәрдем. Ул әлбәттә минем үземнең башымдан уйлап сыгарган түгел. Бу залның реакциясынан якында утырган кешеләрнең һәммәң ничек көлү кабул иткәнен мин инде әйтик, тамашачылар һәргә һәрбер хан баг күтәреп утырмый. Шулардан насылып кына куйырга тырыштым. Үтүр командаһы минем уйлавымча әле яңа команда бер-беренә теге рус әйткәндә деген мәгънәдә притирается. Кызларыгыз да менә бу юлы хәзер аңлай башладылар, сәхнәгә чыкканнарын, КВН уйнагандарын. Инде үзегезнең менә КВН командаһы буларга икәнен аңлайсыз, ләкин менә ничектер әле теге яңа команда ничектер алга атлап китә алмайсыз, шаяртуларыгыз бар. Менә нимәдер теге сак кына әйтмәгән. Хәзергә уңышлар теләйм. Мин ышанам, һәм тагылар яхшырак шаяртуларыгыз буласа. Хәйрләр төркеме һездән кайһы бердә шаяртырга теге шаяртулар булмаса, торыгызда һикереп күрсәтегез. Бу рәхмәт, бу уңышлар теләйм. Рәхмәт. Шулайтып. Урал. Хәерле кич. 6 сәгать белән кич. Шулайтып менә Аллаға шүкір, сирек финал ойындарын башлап ебәрдек. Тамашачылар өчен бөтә мөмкинчелектер дә тудыра дип. Милгил белән угылмай калды. Тагы ярым финал ойындары булса, һәм финал ойындары. Командаларга килгәндә инде еңмештәр оларысын барлыкта бүген
ныклы, шундай төпле, зур командаға айленді, құтылаймыз егеттер. Егер сипатлы юмор гына артабан көтәсәлбе. Хыялыйдар, мен күзіңе қарарым, қылықай, хикерген қылықай. Менің шундай, бәлки, яратқан командаға әйленіп кетті өлі мүмкін. Шулай. Башқаларға оңыштар тілеймін, Тетрис, Сафариндар. Жетешімдіктерді өйін біләгеді, артабан ішләгеді, өдігіз үстінде. Әм өтірден мен артабанда көтәм, әлі толығынса неме көткенімді әлі көрмеймін. Шуға екі командағына бәлкі сылап та артабан оңыштар башқұрт асып юниор лигасында. Шулай айтып, Фидан өді білі ол бүтәнімені. Зор рахмет бүтәгіге әлі. Рахмет. Шулайтып, Орта Самарай Алина Хинен күтіп қалабыз. Иң хоңға бәйгесін видео озвучка. Видео озвучка өсін Орта Самарай. Кәкірі сүкіш өс бүтін ұндан бұрд, 2 бүтін ұндан 2, иңміштер төвәл дұрд, Тетрис 2 бүтін ұндан дұрд, өтір 2 бүтін ұндан 2, Хыялыйдар өс бүтін ұндан 6. Alkışlar. Şulaydı oyunda Sirik final oyunda duyum hürümdələri. Ortası döyüm mərey. 2'ye 2, 7 бүтін ұндан 6. Ötür 9 бүтін ұндан 4. Хыялыйдар 9 бүтін ұндан 8. Тетрис 9 бүтін ұндан 8. Кәкірі сүркіш 10 бүтін ұндан 8. Еңміштер 12 бүтін ұндан 4. Тоғындар şulaydı, yarım finalға өттілер. Еңміштер кімейін командағы, алқыштар. Тетрис кімейін командағы. Хыялыйдар кімейін командағы. Hem Kekri Sukish kümeyін командағы. Tағы alkışlar bütün komandalarga. Anışlay. Derge alkışlar. Anda bir gruplar bizim atraktına antrakt. Bir saat yetiler, uzlaşalım. Hem de yarım sirik final oyunlarının devam edelim. Dur rahmet.